TV. Şulay etip dostlar, yılının 362 güne ortada kaldı. Kalıp baranın tügel 3 günü. Hem bu tügel 3 gününde de biz sizin bilen rahatlanıp, türlü riziklarını pişirip, sıylanıp, konaklarını karşı alıp, alarını uzatıp, hem elbette indi yana 2020 yılını karşılarga hazır bulduk. Selam dostlar, TMTV telekanalında temli crash tapşırığı hem bizde konakta, hem de bizde mine bu sımgı günlerini, hem yılının sımgı günlerini birgeleşip uzatıp jiberir için min eligi hoş bulmasına, uzunun yakın dostumunu, kollegimni, hem hemen bik yakşı bir köngülli kişini insta blogger alisin bu vaqtda şu Qatar Radiosu'nun 700 agentlarının bir alıp barışçısı Zülfet Zinnurov Sabinskina. Salam. Zülfet, neçe yıl küttüm men senin mında kilowingni. Bu bit zor vakiga. Bu işin hatta neçe 36 bu. 36 nasıl degenden hatta neydi san bu 36-cı partiya bolup kelgen yaşlik. 36-cı proba mı bu? Нәрсе bu? Bu mandarin, bu яңа ел булгач, яңа ел дигәч күз алдына нәрсә килә? Иң беренче чиратта мандарин, Кыш бабай, кар кызын таба алмадым, Кыш бабай кыйммәт, мандарин менә дигән. Зирә кар кызы белән килгән. Ярый. Исәнмесез хөрмәтле телевизор караучылар. Сәлам достар. Тукта Зөлфәт әдә исемләшкәнче булай иттерик. Bu barысы да миңамы? Безнең тапшыругамы? Редакторларга да. Монда чөнки камерага әйтеп калырга кирәк. Монда барысына да җитәрлек булсын өчен шуңа күрә мин инде әрҗәсе белән алып килдем. Безнең пишкы бармы икән менә бу исте аерма алмамы ул исте? Бу тулганмы ни шулай? Достар, бер ящик мандарин. Син элек мондый түгел идең. Вакшылана башлаганда син яшь барасың. Монда беләсеңме? Монда алдан әйтеп куярга кирәк. Алайса камера сүнгәч, мандаринны кемгә калымына киемеңне алыштырганчы мандариннан җилләр исергә дә мөмкин. Зөлфәт, чынлапта бик зур рәхмәт бу киштән өчен. Без коллектив белән бик шын күңелдән шат булырбыз һәм аны дөрес итеп, гадел итеп бүләрбез. Әле сиңа да калдырып сөйләсәм. Әйе. Зөлфәт. Тапшырны караган бармы? Дөрес әйтәм, кулымны истәлгә куеп караган бар әйме, ләкин минем теге җинтекләп караган юк иде. Чөнки шакырдылар да әйтмәделәр нәрсә пешерергә кирәк икәнен. Һәм мин шунсы кызык булды минем үземә дә. Мин бит белмичә пешерәм икән нәрсәдер, әйме? Яисә әзерлим иде. Пешерәмме, әзерлимме, белмим. Аны син түгел аны мин дә белмим хәтта. Аңлавымча, аны телевизор караучы нинди рецепт җибәрә. Һәм шул рецепт буенча мин нәрсәдер әзерләргә тиеш. Дөрес. Безнең элегрәк шартларның башка иде. Хәзер инде форматы үзгәрде. Син көрәшәсең бүген безнең телевизион тамашачыбызга каршы. Кемдер хәзер аның белән танышачакбыз. Сиңа рецепт юллый. Син шул рецептны мисә күрсәтәчәкмен. Карыйсың. Аха, так. Ни моны булдырам дисең дә шулай дип эшлисең. Әгәр дә ахырдан дип әйтик, тапшыруның ахырында синең ясаган рецептың нәкъ шул фотога кебек килеп чыкса, анда 1-2 мм кыек китү ансына саналмый инде, сантиметр анда, ну, тулайым шулай булырга тиеш. Һәм рецептәмәгә дә тәмле булырга тиеш, ансы да бар. Һәм әгәр дә шулай булып чыкса, безнең тапшыруыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт заводы ашык акционерлык җәмгыятеннән әлеге таба менә нәкъ менә бу таба Кукмара дип язган, күрәсезме төбендә? Синеке булачак, оригинал. Әйбәт. Әгәр дә юк икән, бу табаны без шул рецептны юллаучыга тапшырабыз. Әйе, җибәрәбез. Анда почта Россияме. Син аббарып тапшырасыңмы, үзе килеп аламы, ансы билгеләрбез. Син әзерме көрәшергә? Мин әзер. Миңа кызык. Син җиңгән хәзер сез гына торасың, әйме? Без танышабыз, кем ул сиңа каршы бүген көрәшүче. Әйдә. Гарифуллина Регина, 34 яшь, Казан шәһәреннән, косметология өлкәсендә эшли. Спорт белән шөгыльләнә, 6 телдә сөйләшә. Иң яраткан ел фасылы кыш, иң яраткан бәйрәме яңа ел. Яңа елны әти-әниләре һәм туганнары белән каршы алырга ярата. Чөнки яңа елны ул гаилә бәйрәме дип саный. Я Зөлфәт, без инде Регина белән таныштык. Сиңа каршы көрәшүче бүген 34 яшьлек Регина һәм тадам, менә шундый салат рецепты юллаган. Зөлфәт, үземдә беренче күрәм. Димәк, шушы фотографияга карап, мин аның ичендә нәрсә бар икәнен белергә тиеш, әйме? Һәм шуны ясарга тиеш. Ну, ничек белергә? Шамаларга. Шамаларга тиеш. Әгәр дә рәсеме буенча шулай туры килсен дисәң, монда гранат бар, ну яра, бер нәрсә бәрәңгене мәсәлән изеп, шуның белән каплап куярга укроп, әйбәт, укроп өстенә кишердән йолдызчыклар кисәргә һәм бераз гына гранат сыйып чыгарга. Майонез да салырга була әле монда хәтта. Әйе, бу майонезмы? Күкәй дә бар кебек. Күкәйме, бәрәңгеме, нәрсә икән? Аңлап булмыйм. Кара җимеш микән моның, нәрсә микән бу? Ансына гөмбә тутырсаң да ярый.
Алса көмір салсаң да бір сөзді айтмайшық, чөнки фотосы Рәсімі шунда келіп бойынша. шыға бит, рәсімі шулай. Миңа қалса бұл гранатовый браслетқа ұқсаған. Мен ілік бар ешін сақат едім сен гранатовый браслет деген. Теге башта ясыйлар шөйттіріп ярымды керек. Нәк міне яңа елға ясыйлар енді. Һәм теге гранатлар ябыштырып қояр бетін қыринады. Мен өзім бик салатқа исім кетмәген кіші боларақ, шоңа айта алмайм. Мен яратқан салатым шул винегрет. Яратам. Ейсе краб тояқшықлары белән салат. Иң жайлысы, ғұмән сен әзірлешесің бі яңа ел алдымнан? Мен салат әзірлесің бі? Салат жоқ. Мен көбірек итлі ризықлар шундай тігі. Урамда? Шын, жоқ, үйде де. Шашлык? Шын ират әзірлей тұрған, томақ туйдыра тұрған шундай ризықлар. Кисеклеп, итне аши тұрған. Шештин-піштинлар белән мен бик шөгыльләнергә яратам. Ярат, Зөлфәт, менә бүген яратырга туры киләчәк. Ярат. Бүген яратырга туры киләчәк. Таба өчен көрәшергә туры киләчәк дип Приз әйтәсез. бүген таба, яңа ел бүләге я Регинаға, я сиңа эләгәчәк. Шуңа күрә киттек, әйдә көрәшебезне башлыйбыз. Һәм инде мин сиңа бөтен син сораган хәзер менә бу укропларны, кишерләрне, бәрәңгеләрне чыгарып куям. Әйдә. Я Зөлфәт, син сораган бөтен нәрсәләр өстәлдә. Әйдә. Син шамалайын диямыз, сораган дип. Башлык иң җиңеленнән Әйдә. яшь киленнәр иң беренче башлый торган эштән. Ул йомырка пешерү. Бер салатны да бызмый торган нәрсә ул, дуслар. Күкәй. Кемдер күкәй, кемдер тавык йомыркасы дия. Ничек тәяр? Без моны 5 минут кайнаганнан соң 5 минут тотарга тиеш. Әле без әле пешерәбез аны, беләсезме кайда? Кукмараның менә Кукмара заводы чыгарган шундый мини кечкенә генә кәчтүрүлдә. Алайса 4 минутта 38 секунд тотарга. Җитә. Зөлфәт, монсы нәрсәгә? Монсын анда бит түгәрәк куелган иде. Шуңа күрә Лайфхак. шундый. Мен уйлыйм, мен уйлыйм, ничек эшләр икән ул берне дип. Мен Мен уйлаган бәлки бәлки менә менә бит бармак белән Әйе, як-якка. Я нормальный вариант. Без башлыйк алайса иң астына инде әлбәттә тавык. Бу тавыкның күкрәге дип йөртелә бит инде бит. Татар телендә туши дип әйтәләр. Туши дип тә әйтәләр. Тавыкның күкрәге булмый, тавыкның туши була диләр. Тей күкрәкне тавыклар күрсәң, син әкрен генә, яма әкрен генә кисәтер. Амин. Безнең тапшырыбызның спонсоры турында да берничә матур сүзләрне әйтим. Инде Кукмара металл заводы Ашык акционерлык җәмгыяте һәр барчагызны якынлашып килүче яңа еллар белән тәбрик итә. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча Рәсәйдә җитештерелә. Һәм уңайлык өчен әлеге заманча шәп савыт-сабаны сез дуслар интернет кибет ашада алырга мөмкинсез. Әле киләсе елда да ассортимент һәр вакыт артып торачак. Алдагы елга да барыгыз кибетләренә, аларның фирменный кибетләре бар. Кукмарада һәм бар Казанда 3 кибет. Аның беренчесе Павлюхин урамы 114 адресы буенча урнашкан. Икенчесе Рихард Зорге 11Б адресы буенча урнашкан Горки парк сәүдә үзәгенең беренче катында һәм өченчесе кварталда Мусина урамы 23Б адресы буенча урнашкан менә шул кибетләр. Кибетләрдән яңа елга да әле өлгерәсез үзегезнең хуҗабикәләрегезгә, әгәр дә безне ирләр карый икән, әгәр дә хатын-кызлар карый икән, хәзерге вакытта ирләрегезгә намек ясагыз. Ишарәләгез. Алып кайталым миңа Кукмара кибетеннән. Яңа ел бәйрәменә. Менә дигән. Бүләк итеп кара хатын-кызга шуның ише бер. Аннары үзеңә каска алып кайтырга кирәк. Зөлфәт, син бүләк итеп кара. Син бит аны бер табагына бүләк итмә, син комплекты белән. Син комплекты белән туны эченә төреп бир аны. Яисә, комплект аласың да коробканың иң эчтә кичкенә кәстрүл эчендә алтын балдак яисә бер нәрсә, белмим, йөзек. Я Зөлфәт. Кая булдың син 12 ел? 12 Синең тарихың бик кызыклы. Силек әлеме, кемнәр белми, заманында инде 2001 елда Татар радиосында Зөлфәт белән без бергә эшли башладык дисәк тә була. Әле радио ачылганнан соң 2 айдан килде дә, ул инде 8 ел бергәләшеп, яңа программалар ачып, эфирларны бергә алып барып, төнге эфирлар, анда бәйрәмнәр, туган көннәр, анда санасаң күп инде. 30 ел бергә кичтек дисәк тә була инде, әйе. Әле Зөлфәт Җилнурда мин шахит идем. 2 туйда да, минем 2 туйымда да, чөнки аның берсе булды. 2 туйда, 2 көнендә дә дигән туйның. 2 туйда да. 2 туй, чөнки берсе кыз зату туйы була. Алар ягында, әйе. Ләйсәнгә инфаркт Мөслимгә кайтып. Әйе. Аннан соң инде Казанда, монсы инде кияү ягы туйы. Менә шулай. Вәт, әле заманында мин хәтерлим, Зөлфәт, мин сиңа аны өчен нык рәхмәтле. Туйлар алып бара башлаганда Зөлфәтнең бары бер папкасы.
ул папкада аккуратно төрле әйберләр. Син хәтерлисеңме ул Иә. әйберне? Нәрсәләрдер язылган, Каядыр ничек буларга алып барырга кирәклеге, шигырьләр, уеннар. Элек бит интернет, YouTube югы җәмәгать. Менә шул интернет, YouTube, Google. Менә шул нәрсә иде, папкада иде бит нәрсә. Ул папканы югалттым бит мин. Минем Ләкин ул папканы югалтканда инде андагы бөтен нәрсәне яттап өлгергән идем. Шундый теге удачный вакытта гына югалды ул. Бар заманнар. Бар бит, Аннан соң 2008 елда гыйнвар айында Мин радиодан киттем һәм 12 ел 11-12 ел узганнан соң яңадан менә шулай әйләнеп зур срок бирделәр сиңа. Әйләнеп кайтырга насыйп булды. Трагашу. Аллага шөкер, теге тәкъдим итүгә мин инде шундук кызыксындым, чөнки әйткәндә, радио сорыйлар бит, радиога кайтасың килә, бирәттәр шул эштән киткәннән соң инде радиодан киткәннән соң кайтасың киләме? Мин әйтәм, менә үләм шул хәле, бөтен тормышымның мәгънәсе бетте, кайтырым дип алай түгел. Ләкин шакырсалар барыр идем дип әйтәдер идем һәр вакытта да. Ул кай вакытны төшләргә дә керәдер. Син күз алдына китер төштә утырасың, син төштә уянып китәсең һәм син эфирга саңа калгансың. Күпме тапкыр шулай булды. Хәзер тагы да иртәрәк эшли башлагач, кай вакытны ял көннәрендә, шимбә, якшәмбе көннәрендә берничә тапкыр булды шулай. Мин уянып, киенеп, чыгып китә язганым да булды. Шимбә, якшәмбе көнендә. Безнең шимбә, якшәмбе көнне эш юк. Ял итәбез шул 2 көндә. Менә шундый хәлләр булгалый. Якыннарым ничек кабул итте? Анда әниеңә әйттеңме башта? Гөлназ белән сөйләштем хатны белән. Без бит инде андый кешеләр түгел булат. Барабыз эшләбез. Без андай әйберләрне киңәшләшеп, теге хатыннан сорап, ул яшьтән узган бит инде һәм. Андай әйбер булмады да инде ул. Күпләр шулай тәкъдим иттеләр, мин киттем, эшкә дидем дә чыгып киттем инде иртә баштан. Битте, китте шуның кирәк. Күрдегезме? Ошыймы? Ошый. Сагындырганмы? Сагындырган, күңелле, кызык. Элек радионы тыңлаган тыңлаучыларда кире кайта башладылар деген хәзер радиога. Язгалыйлар. Үземә дә шәхси аккаунтка да язалар, аннан соң Татар радиосының WhatsApp-ына да яшь вакытлар искә төшеп китә дип тә әйтүчеләр бар. Шушы радионы тыңлагач дип, чөнки бит инде ул яшьлек. Ул вакытта безгә 23 Син әле студент идең, мин дә укып бетергән идем. Миңа 19 яшь миңа. 19 яшь иде. Миңа 22 яшь булып чыга иде. Эшли башлаганда. Менә шул вакыт. Ул бит яшьлек, иң күңелле вакытлар. Иң кызык вакытлар ди. Ул вакытта безнең Проточный урамында урнашкан офис, радио. Анда җыел барасың, баткак йөреп яңгыр яуса. Бутай. Айрып алмашай киемнәре белән бара торган иде. Менә хәзер инде монда эшләүчеләргә сөйләп күрсәтәсең дә, яшьләргә. Машина белән килеп туктаучы яшьләргә дигән. Шулаймыни? Без җәмәгать транспортында троллейбус, автобус белән домовой тукталышында төшеп каласың да, шуннан соң җыяүләп, бутыйлар белән лаштырылыштыр өстерәп барасың радиога. Әзерләнәсең. Татар радиосы. Әле шунда кунып калу бар иде. Ул вакытта эфирны ташлап калдыру юк. Әлбәттә, кем кичке сәгать кичке эфирга килә, мәсәлән, кичке сәгать 7-дән эшли, төнге 12-гә хәтле, 12-дән 6-га кадәр радиода йоклый да, иртәнге сәгать 6-дан 10-га кадәр тагын эфирда эшли. Чөнки ул вакытта компьютерлар теге туктап калу бар иде. Шундый очраклары да сүнеп кала торган очраклар. Ул вакытта бит автоматизация бик юк иде әле. Безнең яшьлек барыбер теге утрасы килмәй, яшьлекнең бит инде аның үз кызыгы, дискотекаларга барасы килә. Без инде чыгып китә торган идек тә, клубка бара торган идек тә, һәм вакыт чыгып, шунда торган таксистлардан радионы кабызып, тыңлап аладыр, клубтан чыгып йөгереп. Радио эшлиме? Димәк әле ярый дискотека. Бактым исә, төнне кемгә кирәк булганда аны эшләмәүне, эшләмәсен нидер шундаймы? Туктап калсын. Җаваплылык барыбер. Барыбер әгәр туктаганын белсәләр, электрәләр иде. Андый вакытларда бар иде. Ярар, инде ул вакытларны хәзер калдырып торабыз да, хәзерге вакытта менә Зөлфәт Зиннуров. Кем ул? Нинди кеше үзеңне? Юк, мин хәзер тагы да җаваплырак кеше. Чөнки гаиләсе бар. Чөнки 2 баласы бар, 2 бала атасы. Аларны үстерергә кирәк, һәр шулар дип яшисең бит, бар, балалар булгач бит, балалар дип яшисең. Аларның бар нәрсәсе булсын, бездән ким булмасыннар, башкалардан ким хур булмасыннар дип тырышасың. Менә җаваплылык шул инде арта. Зөлфәт, хәзер ешрак. Мисалны бирә алмыйча булдыра алмыйм. Узидан икенчесендә кыз дигәч, мин сөендем, хатын елады. Мәсәлән, елады хатын. Хатын малай теләгән. Чөнки ул малай теләгән иде. Сиңа малай алып кайтырга инде. Син теләгәнгә теләгән идең. Юк, үзе малай теләде. Ул хәзердә
тиги сөйләшәбез дә инде, мин әйтәм, Барып карыйм икенчегә. Ике белән генә алмый бит инде әзрәк. Әнә булаклардан да карайын дип әйтәм, аларны да шәү бит инде дип җибәрәм. Ну бит аларга булышмады ди. Булышмады? Өченче бала ди. Менә ул малай тели. Мин кыз булса тагы да сөйнәм дип әйтәм. Өч кыз булса да. Үч кыз булса тагы да сөйнәм дип әйтәм. Алай дип әйтмә, чөнки уйлар алар материалләшә, һәм башкалар. Нә, шундыйрак хәлләр. Кулымны йөрәгемә куйып әйтәм, Зифәт, менә син хәзер вакытта бик сөендерәсең менә. Мин Инстаграмнан да карап барам, вакыт. Синең кызларга булган мөнәсәбәтең, ул багаларга булган мөнәсәбәтең, Зәлиягә, Зифага. Сөендерә. Рәхмәт. Бик хуп. Һәм инде бик күңелем менә шулай әти белән кызлар арасында шундый җылы, яхшы мөнәсәбәтләр булганда. Нәкъ менә бездә кемгә инде? Кызлар алар бит әтигә якын. Әлбәттә, бер сүзсез бер үк теге исән сау гына үстергә язсын. Амин. Сезнең гаиләгә дә, безнең гаиләгә дә, барлык гаиләләргә дә амин әйтәм бит. Дөрес тәрбия алсыннар, матур тәрбия алсыннар, матур гаилә үрнәгендә һәм инде бирсен Ходай безнең кебек кияүләр. Әйе. Булсан, башар түгел. Башта уйлап. Я Зәлиянең музыка белән шөгыльләнүендә синең яисә Гөлназның роле. Мин күреп торам, ул хәзер башта курайдан гына башлаган, хәзер инде кулына флейталар да алган. Әкрен генә флейтага өйрәнә башлады хәзер. Ул Синең хыялың әллә аны бит саксофонга да анысын өйрәтү бик җиңел булачак. Менә мин Шуңа таба барам әллә мин монда. Яратам саксофонны һәм флейтаның тавышын яратам мин. Һәм ул билгеле, әгәр дә тынлы уен коралларында уйнарга өйрәнсәң, уйнаган бала ул ангина һәм шундый сулыш алу органнарына салкын тидерү белән сирәгрәк авырый. Һәм шуңа күрә мин инде аны баянга биреп булмый, ул бигрәк кичә. Юк, инде баян. Зифәт, үзем уйрәндем, уйнадым баянда кирәк түгел. Һәм аның кыз кешегә бигрәк тә. Музыкага булган мәхәббәтен шунда ук үтереп булмый бит инде. Юк. Шуңа курайга бирдем. Бик ошый үзенә. Барысына салма әле син так. Әйдә без моны әзрәк кенә алайсак. Кимет игәле. Анасы тагын истәрбез, яме? Майонез салып алыйк. Әзрәк кенә бер әйләндереп бер кат. Аннан соң тагын кашык белән иде. Инде барыбер тәмле ризык килеп чыгарга тиеш. Яңа ел бәйрәменә дуслар. Без монда керәшәбез бүген Регина исемле телевизион тамашачыбызга. Регина бик зур рәхмәт шундый кызыклы оригиналь рецепт юллаганга. Чыршы формасында әле мондый рецептлар күргән юк иде. Я, Зифәт, Зәлияне киләчәктә шунап та музыкант дип күрәсеңме? Юк, алар музыкант. Ашыкмаем, салырга иң соңын. Юк, мин салмыйм. Миңа савыт кирәк, сырны нитергә, кырырга. Әйдә. Шуңа күрә мин монда куеп торырмын әллә дигәнем. Так. Музыкант булырмы юкмы ансы үзенә карый инде, ләкин бер шөгыль булырга тиеш барбыр баланың. Ипилек тозлык дигән. Әйе, ниндидер ул киләчәктә бәлки яхшылап уйнарга өйрәнсә флейтада бит. Мин аны үзем белән мәсәлән йөртер идем әле берәр кая тапшыруларга яисә ниндидер банкетларга, үзенең оригиналь берәр жанры белән. Әгәр дә үзенә кызык булса, бүгенге көндә аның үзенә кызык. Сорыйм, инде бер ел йөрде курайга, туйдырмадымы соң, йөрисең киләме, йөрим ди. Аның бүгенге көндә әллә 4, әллә 5 түгәрәк. Әйтәм, кызым, бу күп бит. Әйдә берәрсен киметик, кайсын юк атым, мин бөтенсенә йөрис килә. 2 вокалга йөри. Ул дөрес түгел инде ул, әлбәттә. Ләкин менә ошо яма. 2 төрле укытучыламы? Әйе, 2 төрле укытучы, 2 төрле вокалга йөри. Солфеджиосы бар, әйме курай, флейта, тагын нәрсәдер төшереп калдырдым кебек. Юк, аңа ошый. Белмим. Димәк, ул музыка мәктәбендә шөгыльләнә бит инде. Музыка мәктәбендә бар инде, анда бөтен базовый фәннәр, алар барысы да керәләр. Шуңа күрә Зәлия булай икән, вакытың бар икән, шөгыльләнеп кал, аннан соң югары сыйныфларда, 5нче сыйныфта вакытың балакаем, апаем бик аз булачак. Шуңа күрә рәхәтләнеп, өйрәнеп кал, җәме. Һәм беләсезме, Рөстәм Закировның улы инде хәзер, әнә, гастрольләрдә йөри. Әйе. Кызы ничек матур җырлый. Әлбәттә, моңлы мелизматикасы бар. Моңы бар. Менә сокланырлык гаилә. Шуңа күрә балаларны көчләп кадәр музыка мәктәбенә җибәрергә кирәк түгел, дуслар. Мин сезгә моны үземнән дә чыгып әйтәм. Безнең әнә кызыбыз, олысы, җырлыйсың киләме? Юк, башта. Юк. 5нче класста әйтмәсен. Булда җырлыйсың килә мәктәпкә языгыз. Менә гадәттә бит музыка мәктәбенә 1нче сыйныфтан баралар. Бу 3нче сыйныфтан тута китте менә. Вакыты җиткән шул вакытта. Үзе теләп, шуңа. Я, безнең Мин сырны хәзер бераз гына урадым да, һәм Сине бераз сиеп чыгар. Бер катлама, бер катлама. Аз гына сиеп чыккан тегени начар булмас, миңа калса. Аннан соң минем уйлавымча безгә кирәк булачак. Менә кыяр карый, миңа кыяр бер дә саласы килми монда. Әйдә без икенче шитеп менә монда суган салабыз.
Хәзер суган туры. Суган уртасында калсаң чиктер яхшырак булачак. Суганы да аны бик тиге вак итеп торырга кирәк. Китер. Я, яңа бәйрәмнәрдә нишисез кая барасыз? Өйдә каршылайсызмы, кунакка барасызмы? Кунаклар җыясызмы һәр вакыттагыча? Безнең ничектер гел һәр вакытта да килеп чыга ул. Күлле дә. Юк, кисәк кенә килеп чыга, уйламаганда. Көнендә үзгәргән мөмкин. Нишлибез дип. Көнендә я бер көн кала алдан нәрсәдер үзгәреп. О, әйдә булай итәбез. О, әйдә. Ну, мәсәлән, узган, менә быел ничек каршы алдыгыз алайса? Хәтерлисезме, бер ел элек? Быелны каршы алдык. Мин эштә идем. Төнге 11:30-га кадәр эштә булдым. Ярты сәгать бар иде минем өйгә хәле кайтып җитәргә. Өлгердеңме? Өлгердем. Курантның соңгы сукканында жүгереп кирдем күршеләргә. Күршеләр белән бергә каршы алдык. Синең гаиләң күршеләрдә иде. Әйе, мин аларга әйттем, кая, мин болай да өйдә юк. Күршеләр дә чакырды да. Мин әйтәм, Теге айназмы әллә? Барыгыз. Юк, Илнур исемле күршеләр. Илнур белән Гөлназ алар каршыдылар да һәм чакырдылар да инде, шунда каршы алдык. Димәк, өлгергәнсең. Өлгердек. Ярап. Яңа ел каникулларында нишисең балаларны, кайларга алып барасың гадәттә? Теге күңелен күрәсеңме балаларның? Әйе, бик каты чакыралар инде Сабадагы, әбисе чакыра. Сабада Зөлфия апа. Әйе, аннары Сабада минем сеңелкәшнең малайлары бит инде. 2 малай аларның, безнең 2 кыз, аларның 2 малай. Менә ничеге? Алар бик кат чакырып көтеп калалар. Иншаллалар шулай ук Шалдагы бабайсы белән әбисе чакыралар. Яңа ел бәйрәмнәре, әйдәгез чыршыларга барырбыз, киноларга барырбыз, мультикларга барырбыз һәм башка. Оныкларны сагынып көтеп алалар бит инде әби бабайлар. Менә шуңа күрә Тута, миңа бик кызык тута. Мин булай иттереп тураганнары беренче тапкыр күрәм, пычакны бат итеп. Гадәттән чиктермә булай, шалт, бу бармак, син башына кала. Тук машиналай турыйсың. Бу суганны. Син чиктер суганны. Yo, беренче күрәм шундый кискәннәрен. Кем белгән инде, кем ничек һәр кешенең үз стиле. Ничек тә ярый. Ничек тә ярый. Әйе. Ит ашаганда күренеп тора Зөлфәтнең менә күбрәк. Ит өчен. Ит өчен, аны суганны ваклап тура бетергән шаннар тәмәдә калмый аны. Салат өчен ваклап тора. Ярый Зөлфәт, ярый, монда бар. Без икәү генә буны ашыйбыз. Әйе. Әнә, яра мин дә уйладым, мандаринны бирәм аларга, салаты безгә булыр. Ярар, каядыр бару, Кыш бабай резиденцияларына, анда шундый теге. Быел сәяхәтләр буламы? Быел хатынны алып барырга дип торам, менә планлаштырдым. Кыш бабай янына. Кыш бабай янына да һәм Төмән шәһәренә алып барып кайтам дип планлаштырып торадыр әле. Билет алгансыңдыр инде. Алган, әйе. Бу машинадамы? Поездда, юк, машинада. О, романтик купе? Машинада миндән алып барып кайттым Кырымга быел. Кырымда булдык беренче тапкыр. Машина белән бардык, машина белән кайттык. Ялы рәхәт, юлы авыр. Әгәр дә алышырга кеше булмаса. Әйе. Кеше бар мисың алышырга? Бар, алышырга бар иде, ләкин барбыр. Барбыр авыр. Утырып барырга, барып җитәбезме дип, кайтканда кайтып җитәбезме инде дип кайтулары, шунысы газап. Без бит теге, мин үзем шундый ник кеше теге, җитәле, резкий кеше дип әйтимме соң инде. Миңа тиз кирәк, менә кирәк. Шалт. Булсын. Әйе, булсын. Бер булсын, берәгәйле булсын. Менә шундый. Көтеп азапланганчы. Зөлфәт, син суганны салаткан, без бу эшне эшләгән арада, дөресрәге син бу эшне эшләгән арада бергәләшеп тәмле көрәшебездә, тәмле реклама карый. ТМ-ТВ телеканалда тәмле көрәш дәвам итә. Бездә кунакта Зөлфәт Зиннуров, тырыша, салат ясарга маташа. Әйе. Бу шын теге ирләрский салат була бу. Кисәкләре зур. Ире кисәкләр белән суганны артык вакламыйча, кашык белән ашый торган, нәзберекләнеп, бу шәнишке белән ашый торган салат түгел. Моны шалт итеп ашыйсың. Зөлфәт, мин сиңа монда чистарта башладым менә бу нәрсәне. Кирәк, син аны угыштан чыгарасың дияме? Башта программада әйтәбез без аны. Йомырканы кырабыз, аннан соң сыр белән өстен тигезибез дә. Бәлкем башта сыр, аннан Пси юкмы монда калдырырга юкмы? Юк. Үзеңнекенә кайтсаң да, син пси бармы иде? Эт бар. Этнең хәлләре ничек? Әйбәт, Аллага шөкер әле. Назлы бит әле? Юк, назлы бит. Назлы белән сабылашты. Югалды, аннан соң инде хәзер Батырны 2нче елын бездә. Бик әйбәт карап барам икән. Искә төште. Ничектер назлы күңелгә ныграк кирип калган. Аны балалар да әлдә искә алалар Назлы кая дип. Назлырак иде дип әйтәләр. Батырга караганда. Әйе, Батыр. Батырракмысың? Батыр бит ата.
Назлы ул ана дейді. Ол Гадәттә аналар бит инде усалрак була диде. Акыллы иде ул. Ул теге тукымлы булмаса, монысы тукымлы. Паспортларын яр белән дип әйтәләр шундай. Назлы ул гади, инде авыл ите, ләкин ул шул хәтле акыллы иде. Менә без Үзем кебек гади иде диген. колясканы чыгарып куя торган идек урамга, әйме шул колясканың астына әлеп улакта Зифаның туган гына вакыты. Шул колясканың астына килеп ята. Һәм шунда ята бер кая китми, бала йоклagан вакытта. Менә беркем өйрәтмәгән, нитмәгән, каян белгән. Саклап ята. Саклап ята шунда. Саклап ята. Менә бит. Я, тагын нинди хайваннарыгыз бар игездә дип тиде. Кушкырт, балык. Юк, балык та юк, кушкыртлар да юк. Джунгариклар. Асы нәрсә дә? Әле о этапка барып җитмәдегезме? Юк, аны барып белмим. Анда юрлар белмим, кызларның сораганнары юк, Аллага шөкер, нәрсәдер белмим. Ярар, сора, син кайтып сора ылысыннан. Кызым, джунгарик нәрсә икән ул дип. Таптыралар кайбер чакта, таптыралар. Беләсеңме, шунысы кирәк, монысы кирәк дип. Теге ташбакалар, андый бер этап булып ала бит инде. Попугайчиклар. Юк, әлегә сораганнары юк. Әле син бик бәхетле. Куяннар тотмыйсыңмы? Юк, шул. Малтуар, сарык, тавык. Теләк бар андый менә куян, мәсәлән, шундый я сарык. Шо үзеңә теге Күңел өчен, для души диләр бит әле. Күңел өчен. Ләкин аны бит тора вакыт кирәк. Аңа синең безнең бит режим юк андый куелган. Менә һәр көнне моны эшләрен, тегене эшләрен без бит шиткә дә тегендә шит районнарга йөрисең, республикаларга йөрисең. Калдырып китеп булмаячак бер көнне. Аны кем карый? Этне кемгә калдырасың андый вакытта? Менә этне ярый әле күршеләр бар, Аллага шөкер, алар андый вакытта күршеләр ярдәмгә килә. Һәр вакыт менә аларга бик зур рәхмәт. Күршеләр дигәннән мин инде Инстаграмдан карап барам, күршеләр белән бик дус тату матур яши. Аллага шөкер, тфу Аллага шөкер. Әле балык чист тартканыңны күрдем әле мин синең тузлы балык 50 кило. Мин бүген беләсеңме тапшырырга килгәндә мин инде әйтәм Зөлфәт миңа тузлы балык алып килә. Дип алмадык бит алмадык. Я алдым бит инде берсе. Берсен алдык. Нормально булган булса. Күпме торырга тиешме тузлы балык? Бер ай минимум торырга тиеш. Туз өчен. Ул бер ай торды, артык торса да бер нәрсә булмый аңа. Хәзер инде тагын менә хәзер дә алсаң буланың бөтенесен чукып алырга кирәк, юырга кирәк яңадан. Әйме? Юып киптерергә кирәк. Бераз гына инде. Элеп киптерергә кирәк. Ул майлы балык булачакмы? Элеп киптерер өчен аны бит өйдә хәзер бүген кая менә бу вакытта кая киптерәсең? Җылы көндә түгел бит инде. Өйдә киптерә кирәк. Өйдә киптергәндә аның маяга акмас өчен аның астына тазлар куярга кирәк. Кая ул 50 килограмм балыкның бөтенесен анда киптереп бетергә. Шуңа күрә әлегә мин көтәм, бәлки бераз җылыта башлагачмы шунда язгы кояш карый башлый. Менә туз каклыйлар бит. Әле шу вакытта хәтле тутасың син. Тутырга мөмкин. Әгәр зыяны булмаячак инде. Тыңы тыйып тора алсаң, тутырга мөмкин, әгәр дә түссәң. Кайчан сезгә кунакка барырга икән? Графигымда хәзер уйлый башладым. Һәм ларда урын юк әлегә. Менә шул гына бөтен проблема. Аны бит ларга тыгып куйырга кирәк аннан. Ул балыкны кем тотты? Без аны сатып алдык. Ул махсус кило ярымлы балыклар, кило ярым 2 килограмм. Берсе. Зуррак хәтта кайберләре. Менә шундый. Һәм алар тузлау өчен иң оптималь булып санала. Бу нинди балык инде? Сазан. Бер иренмисең андый эшне эшләргә син, эме? Кызык бит инде ул. Аны бит аннары бит аның ашавы тәмле, ул бит үзеңнең, синең беләсең ничек үзең эшләгән, үзең тырышкан, тырмашкан һәм әле мактап ташасалар шуны, ул бит рәхәт. Синең мунчаңа мәсәлән кергәндә мунчаңа мактап кирсәләр, пешергән ризаңа мактап ашасалар, рәхәт бит инде ул. Әлбәттә, һич шиксез. Һәм инде әйткәнчә син Инстаграмга да элек алай артык игътибар бирмәдең, хәзер вакытта менә шундый берләрне дә чыгарасың. Халыкка якынрак берләр дип инде. Директка да күп язалардыр инде сиңа, Зөлфәт рецептын җибәр әле, тигеләйтер әле, булайтыр әле. Әле бит аның каберләре 100 шире, борын шире бит әле ул. Менә картаны куйдым мәсәлән, әйбит, ишәге мин яратам мин шуның ишәге берләр. Менә сыерның теге ишәге. Зөлфәт ашаган бар мине, ашаган бар. Нәрсә икән? Шомалыйм белән. Шуны күбесе менә безнең татар халкы бит ни югыйсә гомер-гомергә аның ише ашаганнар безнең элек ишәгене ташлау дигән әйбер юк ул, хәзер генә ташлый. Аны җуып, җаннар чыгалар, азапланып бетеп, кышкыны катып, тумып, бәкегә алып чыгып. Дөрес. Менә шуны мәсәлән пешерәсең әйбит. Инде башта. Ашап та карамаган кешеләр, аны ничек ашыйлар инде? Әле шуны бар бит әле дин белән бәйләүчеләр. Ашуын бер кимгә. Инде. Төрлесе бар бу. Аллаһайым. Но
исе біраз нейрек енді, міне исе білен бик келішіп өтпейм мен аны. Но тәмге тәмлейінді, тәмлеп пішірсәң енді аны. Но исіне шығарға керек біраз. Бір нәрсесі жоқ, уксус саласың да пішіргенде, ярты стакан жібересің. Шулай да болады деймін аны. Қойнатқан уақытта, шестаққан соң қойнатқанда. Аның исе аның қадірі шықмай. Бір нәрсесі. Әлі шулай да болады деймін ел дейм. Шулай ярайды міне. Міне бейт. Ғымыр бұл яша ғымыр. Так, қазір жұрт аламыз, біздің де шықалды, айда. Біз қазір мұнда сырын салабыз мы тағын? сырын салабыз дайымы, анан соң майонез білен бұлай қоплап шығырға керек. Майонез білен қоплап шығыр. Біздің безеу үлішігіне қала. Яғни, безеу үлішіне кірешегінде укроп. Әлі тұз сүйбірге керек. Біз әлі біраз қатты. Білесің мен? Жоқ. Сыр байда тұзлы деп ойлайым. Біздің, мұнда күнбе қалды әлі. Күнбе тұзлы. Hem tavuk o kapşuni tuzlu. Әлі гранат бар бейтел, әзір көбірек бере бізде, ол да өзінің тігі әшкілтім тәмін бере. Амансын майонез білен тегізлеп қазір салап шығабыз. Мұнда қатя сырында біраз ана шо тегізлеп Әйді алайса сен сырында бәр, мен қазір... Сен қолын штат атыр, еме? Біз бұны қазір ішейбіз де, аннан соң шәтір біз нәрсе келіп шыққанын. Я достар, шуның білен шул, мына біздің салат. Инде әзір диярлік, не үшін диярлік? Бұның әлі зор бір іші қалды, мына бұлай. Стакан алар керек. Біз оны сыңырақ ішіміз, еме? Біразына сыңырақ, бұл мұна пішә тұрсын, біраз қойны тұрсын. Зефет, рубриканың исемен мен білмейм, сұрау жауап деп аталадыр енді, шынки көбі шырапта. Мен өзім ішінде бұл бір сюрприз ба, рубрикалар. Мена қазір аңлаттылар, сен адам аңлаттырға тұрыштылар. Мұндан жектір бізге ашыра керек бір қағаз бейтен еді. Сұрауын ұқыра керек. Һәм сұрауға дұрыс етіп жауап беруге тырышырға керек. Кім башлай? Себе? Суефа енді мұнда бізде қажетті. Суефа. Мен. Башла. Әлі шырат бойынша ғана өшетік. Арттырмай бізде? Арттырайын, неме? Карьера барышындағы ең зур гонорар деген. Карьера барышындағы ең зур гонорар. Әгер де шақсен үзіме гіне болса, бір 50 мың болғандар енді. Зур түгел, нормально. Әйбәт. Кеншен зур ма? Әйбәт енді. Нормально, 50 мың. Бұлай бірнеше тапқыр қатта алған болды, 50 мың. Бұлға алған болды, әйе. Бүгінгі күн қадар ұят болған тұрмыштан бір ұшырақ. Бүгінгі күн қадар ұят болған. Мен айта аламын, мен ойын ғымыр бойы бір іш үшін ұят. Менің міне негедір андай бір қазір еске түшмей ұят деген нәқ міне. Әйде гонорарына сен айталы, сен кім білесіз келе, мен ұятын айтамын. Мен шулық енді шул 50 мың кересі болғандар, 50-60 кересі. Ең қибат деген енді. Көп болмады, көбірек бейселер, ешірақ бейселер біз аны алырға ариза, әр уақытта. Ненде ешірақ? Бүгін білесің, бір уақытыны физкультура дәрісінде мен классташ қызына мен айтып, үшінді қызы енді ол үлтерге бек күшлі дейін бар. Күшлі қыздар айы. Күшлілер ұқылы да, әлі ол күшлі де. Бірәм бітінісін дірсі кетіп тұрады. Шул қызға нәрседер башта кизендім, кинендім де оннан соң туп алдым да баскетбол тобы біләдім. Шал. Һәм ішіне әләкті оларым, білесің, шында сығылып түштіме оларым башта шайарта деп тегер келіп. Асын шундай ұят болды, физкультура дәрісінде оқытушысы кіріп оннан соң. Байда енді мен сөздерді болады. Мен де ол қыздан неше тапқыр ғафу өтінді мен де. Біздің ченке класс ұшырашы болып тұра бет енді. Тем гүл шешек мәтем. Шының ұят шыл уақытта шылы ішлеген. Абыланы қатырләмейді. Қатырләмейді бұға енді. Білмейм қатырләмей жоқ. Ну мұны ұят. Бұлғына болса. Қыз кішіге қол көтергенім. Туп көтергенім. Хаманда ұялам ішлемәгіз алай жігітлер. Шара уақытындағы ең зор оңышсызлық. Бұл тегі корпоратив тұрында аталадыр енді. Ең зор оңышсызлық. Шара уақытында ең зор оңышсызлық нәрсе болған екен. Бірсінде бір көптен, бик көптен қонақлар да шындай актив түгілі. Һәм тігі бұла бейті құтлау бересің бейті әлі тост әйттірі деп еме? Кейтті тост әйтті тоқтатып болмай. Нәседер, мен де нәседер тоқтатырға бек тұршынан. Һәм шының қатылы бір 2-3 сағат кәсіз олды. Мәне шул менім қаманда қойбашады түшәрім кәсіз. Бір таққыр болды мәне шулында. Сен әйткәш, менің ескәтшті шулай оқтық бір тойға шақырдылар. Ләкин әнесі енді бик қаты міне біздің өзіміздің бола аппаратуры, біздің кішіміз бар, ол бола, сен өзіңнен керек, һәм башқалар киіндім, аппаратура, музыкал өзек. Болды, менің далай. Музыкал центр, музыкал өзек, әйме? Той, 100 кішілі. Әлі оларның ішлемеді, ойлап қарасын, ішлем, микрофон жоқ, нешлерге білген жоқ, 100 кіші, алардың нешек. Тауышын қарап тұра бет? Әйек, тамақлар бітті, тауышлар бітті. Шулай айтып, жырып шығарға туры келді әліге тойына.
Булгалады. Неше бетер теге саран 2 тапкыр төлейді ме? Әйе. Менә бик газап булды ул. Һәм уңышлылыкка саныймы? Сезнең иң зур курку бүгенге көндә инде әлбәттә куркам балаларым өчен, якыннарым өчен, алар авырмасыннар, якыннарым авырмасыннар. Һәр көн сайын әллә нәрсә карап утырасың да, телевизордан да гел һәм танылган шәхесләр дә менә китеп баралар әйбит һәрберсе теге ниндидер ширләр белән, авырулар белән, Алла сакласын. Ходай бала хәсрәте бирмәсен, беребезгә дә. Әйе. Шул курыкканым. Аннары күрсәтеп торалар бит. Әллә нинди начар ниятле кешеләр бар. Менә шулардан күрештергә язмасына яман кешеләрдән сакласын Ходай. Аллам сакласын. Сезгә хисап буенча мөнәсәбәтләр тәкъдим иткәннәре бармы исәп? Акчагамы? Мөнәсәбәтләр. Нинди мөнәсәбәтләр? Мөнәсәбәтләр. Йо, мөнәсәбәтләр. Мин сезгә тәкъдим итәм. 50 мең. Һәм бер тилгә. Андый булгандай. Кичтән сәгать 6-дан сәгать 12-гә хәтле сез минем туйнага бара тиешсез. Шундый тәкъдим ясаганнар булды. Үзегездә яратмаган сыйфат. Ялкаулык. Бармы ул синде? Бар. Мин үземдә сорап Дип идем, бар дип. Миндә дә шул. Менә ул әйткән. Үзегезнең алып бару дәрәҗәгезне 10 баллы шкала буенча бәяләгез дигән алып бару дәрәҗәгезне. Мин бик тыйнак кына 9,5 дип әйтәм. Мин 1 балга кимрәк әйтәм. 9,5. Сәхн күргәнәсең? Сәхнәдән башка сез Синеке кимете булды, мин 2 дисәм синеке 1 кала бит. Сәхнәдән башка сез үзегезне нинди өлкәдә күрәсез? Мин сана беримме? Балыкчы, автомобильчы, автоузырчы, сатучы, блогер, балалар бакчасында мыйыклы сакчы. Синең чират. Диге кары җыештыручы. Машинасы белән. Машинасын күргән юк әле, китәбез инде. Сез үзегез кар китәбез. Сез үзегезне килеп китерсең әле. Безнең быел трактор штартмый диделәр. Сез үзегезнең тормыш иптәшегезне нинди критерийлар буенча сайладыгыз? Беренчедән матурлык телим, мин күреп гашыйк булдым, мин яратмыйчы генә. Күрде гашыйк булды. Җырлавы миңа бик ошады, чөнки шундый матур тавыш белән мине әсир итте. Аннан соң ризык пешерү буенча мин аны күрдем. Әлбәттә без бер тулай трактор тордык. Мин ашты килгәндә теге башына җүләргә салып Керәдә бүлмәләрендә утырып тора димде чыкмыйча кызларның ашау вакыты җиткәнен көтеп, һәм инде теге бераздан теге турашкан булып, мәсәлән, шунда имештер теге тысалган булып, шулай итеп, һәм әлбәттә белмим теге җыйнаклылык дип әйтик. Вот. Булгандыр инде. Очко була. Хатының алдында очко эшләрен. Тормыш иптәшегезнең кайсы сыйфаты күбрәк җинләндерә? Кирелеге. Иң җинләндергәне, иң менә үз сүзле булуы һәм мин бер сүз әйтсәм, 2 сүз белән җавап кайтаруы. 2 генә түгел, бу минимум әле 2. Аңлады инде безне иратлар. Бөтен иратларда монда хәзер. Әйе. Мин синекене алай дип уйламый дирем, кара, шундыймы? Аны теге күрше тау күркә булып күренә инде ул. Тормышыгызда сарыф ителгән иң зур сумма һәм нәрсәгә? Йорт кадыр инде ул, йорт кадырмы гайна, квартира, йорт шуны. Нәрсә шуңа сарыф итәсең? Я аннан соң теге машина була инде. Я бу сорау бирү өчен теге көткәннәрдер инде, бәлки бер инде кызларга, мәсәлән, анда әйт. Хатынга дип. Юк, өйгә. Йорт, бөтен нәрсә йортка. Бөтен нәрсәне өйгә ташый торган иратлар җыелган әлегенә менә хәзер экраннар каршысында. Тормышыгызда сарыф ителгән иң зур сумма һәм нәрсәгә дигән? Монда әлбәттә инде һичшиксез йортка дип әйтергә кирәк. Һәм суммасы шиксез. Суммасы соранар. Юк, суммасы беләсезме, иптәш редакторлар? Мин әле шундый вакытта тәрбияләнгән идем. Безнең мине тәрбияләгән чорда суммалар турында сорашу һәм сөйләшү зур әдәпсезлек булып санала иде. Кеше кесәсенә керү дип атала иде. Кеше акчасын санарга өйрәтмәделәр. Мине әти-әниләрем. Ләкин кем йорт төзегән, кем йорт төзи, алар беләләр. Ул сумманың шиге юк. Аның бетәсе юк әле. Менә мин дә үй салам, әле белмим, ошо кырый күренмәй әле. Синеке дә шул бит инде. Мин әзерне сатып алдым, теге. Тырыштым шунда. Тырышам әле. Я Зөлфәт, синең чират. Әйдә. Татар эстрадасында иң яратмаган җырчыгыз. Авырсынасыңмы? Юк, моны инде теге ничек дип әйтим? Мин җавап бирәмме? Бер кеше дә
жауап бермес енді ол алай деп тігі бір-біріңні бетіне кемсіту бола ол нешектер мен Демей жауап берем. айтсам да. Татар эстрадасына мен сенің ярдәм етейін. Яратмаған жыршығыз. Булат Байрамов. Таланты yok, мұңы yok. Жырлаған бұлайынды шында. Хатыны білән. Хатыны жыршы болғанға ғана жырлап жерейінді ол. Міне. Яратмайым шул Булат Байрамовны. Мында бет жыршығыз деген. Мен айта аламын деген. Мен бана айттым Булат Жихангереев болар. Жоқ, айда сенен яра минус болды де. Мен сеңа мында білесің, мен де тіге жауапны қабыл етмеділер сумма бойынша аймен. Редакторлар мен қазір ана хабар еттілер. Әгер сен бір сұрауға тіге жауап бермес екен, демек минус. Демек сұрауға жауап бермеді, һәм ақырдан ендер бір жаза әзірлегені. Сенің де жаза болды, еме? Шақта, біз мәне сілфәт шулық шырда тәрбиеленген, ол шулай қондай сұрауларға жауап бермей. Яратмаған жырсығыз дейді. Соңғы тапқыр яқын кішігіз сізні нәрсе үшін тәнқидледі? Яқын кішігіз деген мұнда қатын болмасқа да мүмкін. Әбей, төші. Яқын кіші деген? Жоқ, төші ғымнан бір тапқыр тәнқидлегені жоқ. Әнейінде тәнқидлегені жоқ, яқын кіші. Қатын тәнқидлерге мүмкін, енді мен нормальный етерге мүмкін, кімнің тәнқитін көтер алам мен. Қатынлықын, обайларынықын, мәселен. Сен етсен сен екін да, сөйрәқер мен тәнқит көтер атырған кіші. Искеген әттіш мен нәрсе үшін болған екен. Бірер, ел қаулығы үшін болғандар енді. Наскиларға көнектілер енді, наски ята бітін жерде. Сыншық ята шылай ята ол қаман. Қызлар бұлға шырақаттайын бар бұр, тіләсе қой салып қалдырға бұла, алар жеңіштіріп қоялар. Міне ансы қақ. Нәрсе үшін екен. Бүтін, міне кіші ішіне нетем де кішіге ердем етіп, тігіне ішлеп, мұны ішлеп, тігінде барып, бұл етіп, тігіне шақырсар, шында барам, еуаш кіші бетінде бет. Өзімнің кішіге уақыт қалмай, міне. Шылай, сен кішіге, міне, шылай етесің да, өзіңдікіне уақытын қалмай деп, міне. Шының үшін бәлкім болғандыр. Барандай бір. Давам етеміз. Сен соңғы сұрау қалды. Соңғы тапқыр кішіні нәрсе үшін сәбәпсіз өпкелеттігіз. Кеше бүгін, үшінші күн. Кішкене қызым помада сұрағаны, иннік. Зифа. Ол бермедім. Шоңа келады. Үш ешті? Үш ешті помада? Үш ешті сұрай помада? Бағаларына қыбар бетінде өзлерінің аларым. Нендер, елтыралықла, нелі, міне шыны сұрады да. Зифа, алай іштәмендер бейді. Кімінде әкиден помада сұрай? Әнейден сыраға керек, әнейден. Әлләні зор ақша керек төлі помадаға. Әнейіңден сұрай, әмі? Әнейің алып берешек. Бұл да, Зифат, сен де бір сұрауға жауап бермедің, мен де. Нешлебіз? Мұнда ендер жаза бар дейді. Зильфат, расклад шумдырақ дейдер мәлі. Енді мен көрдім. Мұнда әйттілер бірегіз бірсін ашы деп. Әйді, дұс бетінде сен мен қара, мен анчек туры келіп тұра біріншіде. Мен әлбәтті мен соғанды яратмын. Мен соған, әгер де бұлары иксінен сайласаң, мен лимонны сайлар идім әлі. Сен соғанға нешек? Мен де ебет қарайым. Нешеп соғанды яратмайсың сен? Жоқ, мен яратам аны ит білән, сондай шашлык болғанда. Менің кішкене уақытта қызлар, икісі де соғаны жойдып аша берілер е. Мен лимонды ашай алмайым ішіндесін еткенде. Соғанны ашарға керек. Мен өзім күн сайын соған ашарға дұршан. Соғанны әршейім, дүртке бөлем, сауытқа салам да, һәм біраз ғына үстіне уксус себесің, әзгіне уксус себіп, һәм шуны бұлғатасың да, ебет. Яйсе әгерде ұзағырақ ясың дейсің енді, ансы уақыт ұзағырақ керек. Соғанны ярым бұжыра етіп турайсың, тәлинкеге саласың, шуңа саласың тұз біраз ғына, уксус әзірек үстіне себесің, бұрыш, міне шындай бұрыш не бет, үстіне себіп шығасың, андан соң бір қошық күнбағышыма етігі ислі бұла бет, ислісі. Шуны себесің де, бұлғатасың яқшылап, анда мүмкін укроп тастауларға әгерде тілек болса енді. Шуны бұлғатасың да, һәм қоплап қойыра керек. Сен уксус сепкеннен соң, ол әкіріңін әтіңді реакцияға кіре, һәм қоплап қоясың, бірәр тәлинке білән енді. Тәлинкенің үстін тәлинке білән қоплап қоясың. Буквально бір ярд сағат, бір сағатқа һәм анары аласың, ол соғанның тәмнілігі. Ол ашқазанын бітірмеймі ол? Ол итлер езіқ үшін міне деген. Тәмді ме? Бұның бүтін соң аша бітірген. Достар, лимонны ашарға керек екен. Мұны аша бітірәсі деген мұсың енді, yok mu? Бітірге деген. Yoqtur енді мұны көрсеттім бейтін аша алғанына. Ол көп бұл, кішірек соған тап алмағандар.
сұрау үшін көп бұтың сұрауға жауап бермеген үшін. Мен білген болсам жауап берген болар. Бір нәрсені айтқан болар едім. Қалибәт. Бәт, намысын иңа қойдып кетерсің, ема? Жыра. Мен қөбірімде бірінші тапқа лимонны тұз білен ашым. Ой, нормально екен. Лимон істері келер жынайған. Сенен... Суған істері келер сенен. Менен нормально істері сенен, Зілбәт. Яра, біздің бетін қар әлі қой барасы жоқ, біз үйленген кішілер. Бізге... Сүйденлерға ересі жоқ. Сауыз келсе де өзімдікі бетінде қабыл ете тұрған кішілеріміз болсын. Мәселен қыздар. Қызлар. Сойын уақытта бет, мен айтқан бағушыларға шанасың мұсың? Шегенлер бар бет? Шанам. Бұлыға мүмкін, бек мүмкін. Айтқан еді біреу құлыны қарада енді сойын уақытта, сенің бүттін оқшаңны сен қатын қызларға сарыф етешексің деп. Мен ол уақытта ойға қалдым. Қазір бетінде ешейм, мен бетінде қайла үшін деп, анан соң башқа соқтырсың, қыз айтты, дұрыс бетінде, әти дұрыс айтқан, мына бетінде қатын қыздарға тұтасың, мен, әне, сіңілкеш, ол уақытта ана әти әлі мазлы. Әнең, төші бар. Хам башқалар. Демек дұрыс айтқан болып шыға шеген қатыны. Зілфәт, бек көңілі бұлда бүгін, сенің білән. Сен әлі бірінші ғам сыңғы келуің болмасын. Сыңғы штрихна. Алдың ма? Деп шығарға тейші ол. Айбә. Біз мұның бән қазір бек матур бір фотоға түсірге тиіш сенің білән. Истелікке. Бұл енді юратлар салаты, мұнда енді вақлап тұрап тұрмадық. Ірірек тұрылған, бұл әйткенімізше шәнішкі білән түгіл, қошық білән ошай тұрған, һәм зур пішақ білән, мұны кесіп те тұрасы, қошық білән ошай тұрған ризық бұл. Зілбәт, текшіріп қарайбыз. Мына енді? Білмеймін, ойырылмайды қатта, қаралы. Бұлса болыр екен, Мына мұнда қора не бар, нәсәдір мұнда түсіп қалған бізде. Жоқ, андың қора гімбә, ол білесің де гімбә, менің ойлауымша, ол шампиньонды қыздырып салған деп ойлаймын мұнда. Мұндай гімбә түгіл, бұл біздің маринованный гімбәлер, тұзланған гімбәлердір сірәге. Мұнда қыздырып қына салған. Шуғынадыр мұнда айырма, қалғанында барысы да меңа қалса бек дұрыс. Һәм мен сені тышқы қияфәті бойынша енді хиш шексіз жеңуші деп иғлан етем. Мына мұнда. Мына қараңыз достар, сен экранда шығарға тиіш ол фото. Текшіріп қараңыз. Так, что? Әлі ризықны қоғап қарамадым, еме? Сен әліге жеңуші. 100%. Сен мына қышылы картинкада кәмек бетіне, өзің шек бәйлер еңсің? Жоқ, мен бәйлер жеңуші болғаш демек тігі тобам еңа. Сиңа, тұлға, әліге тимеш атыр. Әзір қоғап қарайғар дегустация. Шәнішке берсең, қошық бәлке. Шәнішке берсең, біз ана қазір жаңа дегустациясы. Тәмлік рәшті мен ең яратқан момент, мезгіл, дегустациясы. Сен Зілфәр шолақ қоя маштар екен мұна? Бұл ирод пәләсі қойшы жерінен. Мен болашақта нешеп тұр укроп яратмады. Мен міне бітін туғанлар да біледір, әлбәтті үйдегілер де біледір, қоя барсам да бітін кіші укроп салар еді ашта. Болатқа укроп салу yok еді. Қазір өзгерді. Мұнда қыры-қырыға мұна қайтып жібергелі ярайды. Қазір өзгерді укропны нешеп тұр ярата баша, мінекем біз аны өрексектер білен кистек дұрысыраға. Түмет қошық керек деп көресің ме? Берелі қошық. Ошарлық. Зілфәт, бұл қошықсыз да нормальный кебек. Лара? Сен бетін тұз салмаған ең? Тұз жоқ. Дұрыс жүрегенсің. Бәлі тұзлы. Тұзы жейті? Жейті. Болды. Зілфәт, бұл бек тұзлы бұл... Әзірлеген ризығыңды мақта башасалар, шуннан да рәхәті жоқ енді. Шулай деп әйте тұрған еді біздің әбейлер. Сенке ризық, аны қауып қарағаншы қолтырап тұрыр де. Мені ұйратырлар ма, жоқ ма деп. Һәм әлі тағын бір матур деп әйтәрі, жанығына жоқ деп. Шындай ризық мәй ма? Зілфәт, болған бұл 100% сен енді бүгін біздің тапшырыбызда жеңуші яңа ел алдынан мені шындай таба біздің спонсорымыз Көкмара металл сауытсаба заводы ашық акционерлік жемғатінен бұл табаны сеңа бұлақ етерге мәжбүрбіз. Мен декелеп ішлем бұл үшін. Бек зор рахмет. Мәжбүрбіз деп айтам енді. Регино табасы ұсталып. Әйдәлі бұлай тегелі, яңа ел бетінде келіп жетті әбет. Қазір яңа елда менің мына шушы табаны бұлақ етесін келе шушы қызыбызға. Регина есімді бет, әйма? Регина есімді қызға ол ерінмеше шылай етіп, матур етіп фотоға түшіріп жіберген, ясаған шушы салатыны. Һәм аң арқасында меңа да шушы салатны ясарға торы келді. Шуның арқасында мен сенің білән көріштім бүгін, һәм сенің білән вақытны көңілі етіп ұздырдым. Шуңа көрі, Регина, бұл табаны мен сеңа тапшырам,
миннән бүләк. Афарин, Зөлфәт. Яңа ел белән. Регина, менә бит, ә? Шундай кунаклар килсен ди, синең кебек күбрәк алган бүләкләрен тапшыра торганнар. Дуслар, яңа елда да үзегезнең кызыклы рецептларыгызны юллагыз безгә. TMTV-ның Instagramдагы аккаунтына директна яза аласыз, я миңа яза аласызларны. Һәм менә шундый табалар да ота алачаксыз яңа 2020 елда. Шулай ук зур рәхмәт безнең спонсорыбызга, Кукмара металл заводыннан. Инде алар шулай ук Instagramда бар, язылыгыз, кушылыгыз, аларның аккаунтларына кирип, аларда төрле акциялар бара. Билегез бәяләрендә, төрле акцияларда катнашып, кемдер бәлкем бушка да атыр, шундый табалар, казаннар, кастрюльләр. Зөфәт, мин сине катнашып яңалар белән тәбриклим. Зур рәхмәт вакыт тап килгәнеңә. Чакырганыңа рәхмәт. Бик күңелле. Инде яңа елда очрашырга ясын, күрешергә ясын. Кызларга да уңышлар. Үзеңә дә уңышлар, безгә дә барыгызга да уңышлар. Телевизор караучыларга иң изге теләкләрем, яңа еллар белән уйлаган уйларыгыз чынга ашсын. Кемнәр авырый, саулыксын. Кемнәр еракта кайтсын. Якыннарыгыз белән бергәләшеп, матур итеп яңа ел бәйрәмнәрен үткәрергә язсын. Өстәл тутырык ризыкларыгыз булсын, мандариннарыгыз булсын. Һәм күрешеп торырга язсын сезнең белән. Исәнлектә, саулыкта күрешергә язсын. Дуслар, яңа ел белән сау булыгыз, ашларыгыз тәмле булсын.